Hürmetli televizor qarawçılar, bu minutlarda biz sizning tabrikleu xatlarından tizilgan Jirli Bulak deb isimlangan muzikal tapşırığımızı başlap jiberamiz. Ham bugün biz Xayrullina Mavliza Shayislam qızın qutlarбыз. İsәнмесез Саба дулкыннары телерадио компаниясы хезмәткәрләре дип башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. Орча районы Хәсән Шәйх авылында туып үскән. Бүгенге көндә Балтач районы Сосна авылындагы мер кичерүче минем җәмәгатем Xayrullina Mavliza Shayislam кызы 1953 елның 2 декабрендә 7 бала булып якты дөньяга аваз сала. Туган авылы Хәсән Шәйхта башлангыч белем ала. Ondan урта белемне күрше кинә мәктәбенә йөреп ала. Ул типчек кыз булгач, аңа югары белем насип булмый. Әтисе Шайислам сугышта катнашып, яраланып, исән-сау әйләнеп кайта. Гомерләре генә кыска була. 56 яшендә бакыйлыкка күчә. Абыйлары берәм-берәм армиядә хезмәт итәләр. Аннан өйләнеп башка чыга торалар. Мәвлиза укып бетергәч, авылларындагы теплицада эшли. ВДНХның бронза медале белән бүләкләнә. Шапкан атны күрәләр бит. Аннан аны фермага учетчик-лаборант итеп билгелиләр. КПСС члены була. 1979 елда без Мәвлиза белән кавыштык. Ул вакытта Мәвлиза за ферма булып эшләде. Ике кызыбыз Илвиза, Ленуза туды. 56 көннән эшкә алып чыгып киттеләр. Учетчик-лаборант булып эшли башлады. Аннан кабат пенсияга чыкканча дуңгыз фермасында за ферма булып эшләде. Коммунист булгач, 3 тапкыр район партия конференциясына делегат, узак еллар авыл советы депутаты булды. Тырыш хезмәте Балтач район башлыгының һәм авыл хуҗалыгы идарәсенең мактау таныклыклары белән бәяләнде. Җәмәгатем 5 вакыт намазын калдырмый. Минем гомерлек юлдашым, кызларымның яраткан әниләре, оныкларымның üzülеп яраткан әбиләре Мәвлиза. Сине олы 70 яшьлек юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа киләчәктә озын гомер, яңадан-яңа уңышлар, барыбыз бергә озак яшәвеңне телибез. Хисләр ташый йөрәк түреннән, саф теләкләр булып түгелә. Сине бүген юбилеең белән тәбрик итәбез чын күңелдән. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, шитләп үтсен сагыш, борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Гомерең синең озын булсын, имин булсын дөнья йортыбыз, бер кайчан да сүрелмәсен иде учакларда янган утыбыз. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Нургаян, кызларың Ленуза, Илүзә, Марат кияү, оныкларың Наил, Сәмир, Әдилә дип нокта куела. Һәм әлеге теләкләргә без дә чын күңелдән кушылабыз. Иң изге теләкләрнең барысы да чынга ашсын. Булады төрле шақы булады да инде узады. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесен. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесе. Бүгенегесе қадерлен, үзіп тұра бәғірден. Матур яшисейді валда балған ғыммәріне. Бүгенегесе қадерлі, үзіп тұра бәғірден. Матур яшисейді валда балған ғыммәріне. Җитәр җитмәс ризык кабып, кияр кимәс кисәктә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Матур яшисейді валда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Матур яшисейді валда калган гомерне.
gene demesek de bizning o'tganlarimiz o'zg'anlardan shu kuniga kelib yetganlarimiz o'zg'anlardan shu kuniga kelib yetganlarimiz bugungisi qadrla o'zib tura bag'rida ehmatur yashasayda valda qolgan umrni bugungisi qadrla o'zib tura bag'rida ehmatur yashasayda valda qolgan umrni Üstələr dolub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxt şadlıqda ötsün. Üstələr dolub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxt şadlıqda ötsün. Olda qalğan yollarımız bəxt şadlıqda ötsün. Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dolqınları televideniyesinin bugünkü günkə bulğan tapşırıqları şunun bilen axırına yaxınlaşdı. Biz sizning bilen kelesi uçrashuvlarga qadar deb sağ bulaşabız. İsән-имин bulğuz, kişləriniz yəmli ötsin.